Очрашулар була, кавышулар, язмыш бирә шулай чарасын. Шундый матур булган иртәдә сөйгәнеңгә каршы барасын. Белмәгәндә иде, көтмәгәндә, язмыш үзе шулай таныштыра, чөнки парлар язып куелган. Очраштырып шулай кавыштыра, күктә язылган никахлар алар, гомерлеккә диеп языла. Бер кавышкач, яшьләр бергә атлый, Раббым биргән гомер язына. Шул бәхетләр ташып торган язда, мәхәббәтнең кадерен белегез, сөеп-сөелеп шатлыкларда үтсен Раббым язган һәрбер көнегез. Автор Гөлнур Галимова.